Bizning Askan rayonu җирлегендә элек-электән үз төп ыру яшәгәннәр. Балыксы, танып, унлар. Балыксы ыруы безнең ярты районның ярты халкы тәшкил итсә, танып ыруы тоже шулай ук ярты халкы инде. Һәм унлар ыруына бер генә авыл карай, Панкүл авылы. Шулай итеп менә бездә үз ыру бик дус булып элек-электән шулай тарихын саклап, гөреф-гадәтләрне саклап халыклар яшәйләр. Әлбәттә, нидер беләндер бу ыруларның гөреф-гадәтләре, киемнәре аерылып торса да, бүгенге көндә без аларны берләштереп, бер җирлектә яшәгән халыклар итеп алабыз инде тарихтан. Һәм менә аларның киемнәре әйткәндә инде кашкалар, урмияз, менә балыксы ыруына караган киемнәр танып ыруыннан әзрәк аерыла нәрсәсе беләндер. Аны төпләп, өйрәнгәндә генә инде шушы аермаларны табырга була. Бүгенге көндә менә тарих белән кызыксынган кешеләр бик күп. Үзебезнең шушы ата-бабаларыбыздан калган киемнәрне тергезеп, аларны яңартып, дип әйтсәк тә була инде, күп очракта яңартыла инде. Әмма менә безнең теләгебез, мин үзем музейда инде Аскан тарих туган якны өйрәнү музеенда эшләгәс, шушы нисек килгән безнең ата-бабаларыбыздан, картайларыбыздан, без шушы аларны саклап калырга тырышабыз. Төрле элементларын инде саклап калып, нисек бар шулай итеп җиткерергә үзебезнең бездән килгән балаларыбызга, оныкларыбызга. Ул киемнәре бик төрлесе инде киемнәр. Менә минең өстә шундый күлмәк инде. Бу күлмәккә 100 елдан артык. Кызыл төстә бит инде, кызыл төс, яшел төс, зәңгәр төс, ул башкорт хатын-кызларының яраткан төсләре булган. Әлбәттә, менә бу күлмәкнең материалы да, тегелеше дә ул вакыттагыга хас инде. Әмма бик шундай бүгенге дип әйтәйек инде модага ярашлы, бүгенге көндә аны кияргә була, рәхәтләнеп киеп йөрергә була инде. Һәм бүгенге көндә ул бик нык модный күлмәк итеп күрергә була инде. Бай хатын-кыз кигән бу күлмәкне. Шундай етеш тормышта яшәгән. Һәм менә кафтан. Кафтанны алсак инде, ул кафтанның төрле ниләре бар. Алар менә тоже тегелгән, ул бик кызык, шундай өлгө белән тегелгән инде, бик бай итеп тегелгән. Менә бу позументлар инде безнең якка хас күбрәк позументлар. Аның менә киселеше, тегелеше бик кызык итеп, аның кеселәре дә бар. Шул ук вакытта менә муеннары, менә барысы да шулай бик кызык итеп тегелгән уланы. Минең бу кафтанны без аны бик саклап кына тотабыз. Безнең профессиональ кемнәр инде ничек булайлы кием тегүсе? Технологлар дип әйтәйек, инде бик кызыксына бу кафтаннар белән, бу күлмәкләр белән шулай аның сызымнарын алып, шулай кызыксындылар инде. Килеп шулай карап төшереп алып китәләр. Һәм менә минең бу менә монда таккан, бездә күкрәксә дибез инде, күкрәксә, муенса, аның төрле ниләре бар. Ата малары безнең якта күбрәк күкрәксә дип әйткәннәр. Шулай ук менә позумент, шундый киң позумент белән тегелгән инде. Кулдан тегелгәннәр. Һәм менә шуны әйтәсем килә. Аның шушы ниткәндә хатын-кызны саклап йөртер өчен исенә дуга тегеп калдырганнар. Менә монда аның дугасын мин аны юдым да инде. Дугасы әзрәк укып булмай. Мин ниттем инде, таптым, анда дуга, кагазга язып дуга тегеп калдырганнар. Һәм менә шу күкрәкселәр инде ул элек-электән бит инде хатын-кызларның күкрәген, инде өлешен саклап, шулай күз тиюдән, төрле начар көчләрдән шулай саклап килгәндер шу күкрәкселәр. Һәм шул ук вакытта төрле алар тегелгәннәр. Менә мин әйтеп үтәсем килә, безнең якка гына хас, менә безнең якта мәрьян белән тегелгән күкрәкселәр юк. Менә шушындай
Ул вакытта инде көмеш аксалар кулланганнар. Безнең хәзер көмеш аксалары бик булмаган, инде без менә шундый 2 сумлык, 1 сумлык аксаларны тишеп, менә шундый күкрәксә, безнең якка гына хас күкрәксә инде. Шулай ук менә яңартылган стилизованный дип әйтәйек инде, шулай ук позументлар кулланып теккәннәр һәм киеп йөргәннәр бик теләп инде безнең карт-картайларыбыз. Һәм менә минең башымда шундый калфак инде. Калфак безнең якка гына хас ул. Шулай ук аны татарлар да кигәннәр, һәм шулай ук менә безнең якта яшәгән башкорт халкы шушындай калфак кигәннәр. Ул алтын җипләр белән чигелгән инде, аның мәргән белән дә чиккәннәр. Менә безнең күрше Бурай районында аны мәргән белән чигелгән. Ә безнең районда менә шушындай калфак алтын җипләр белән чигелеп, шушындай үзенә генә хас, аның узурлары да бик кызык итеп эшләнгән. Һәм безнең инде ул күптән килгән менә минем картым бар иде инде 1898 елга, ул менә шушы француз яулыгын башыннан салганы юк иде. Ул шул ук вакытта ниндидер бәлкем көскә дә иядер. Француз яулыгы бит инде ул 1812 елда безнең француз сугышында катнашкан башкортлар үзләренең тормыш иптәшләренә, хатыннарына, кызларына бүләк итеп алып кайткан дигән шундый ни бар тарихта. Аның француз яулыгы бүгенге көндә инде безнең әбиләр, дәдәле әбиләр киеп йөриләр аны. Ә без инде шулай үзебезнең музейларда саклап, сундук төпләрендә саклап, бик шулай кадерләп саклайбыз бу француз яулыкларын. Аның төрле-төрлеләре бар. Әмма шушындай менә бик теге тарих белән кагылган, тарихка кереп калган француз яулыгы инде менә минең башымда. Һәм менә безнең якларда инде япкыс, алъяпкыслар, аның төрле-төрлеләре бар. Төрлеләре булганда кара төстә, ак төстә, кызыл төстә, һәм менә үзенә генә хас шундый шигүләр, чәчкәләр төрле-төрле төстә, кызыл, сары, яшелдән, менә итәгендә дә шундый шигүләр инде. Безнең менә мин үзем хәтеремдә әбиләр кая барсалар да, урамда булса да, өйдә булса да, гел алъяпкыч киеп йөриләрде. Эш эшләгәндә дә, каядыр кунакка, ашка барганда, бәлкем кызыл төстә, ак төстәне кигәннәр, теге көндәлектә эштә инде өйдә кара төсне кигәннәр инде, чөнки бик катып бармай, теге көндә алыштырга түгел бит инде. Шуңа аның менә шулай итеп япкыс безнең якта бик тарих төпкеленнән килгән үз киеме булып тора инде тоже. Шулай ук. Менә шундый киемнәр бездә сакланып килә әле дә, музейларда саклана, кемнеңдер бәлкем сандыкларында да сакланадыр. Без аларны җыеп, шулай өйрәнеп, үзебезчә инде халыкта саклап, балаларыбызга, оныкларыбызга матди дип әйтәйем инде, һәм шул ук вакытта рухыбызның байлыгын күрсәткән әйберләр итеп сакларга тырышабыз. Әйе, 25 апрель минең өчен шундый бик шундый көн иде, минең юбилей, туган көнем. Һәм мин бик теләп инде бу диктантка катнаштым. Бик күп менә җирдәшләрем, мин ишетеп тә беләм инде, без БСТ аша катнаштым мин үзем. БСТ телеканалы аша бик теләп катнаштылар. Чөнки диктант язу бит инде ул бер яктан авыр эш, башкорт телендә теге литературный әдәби башкорт теле безнең менә үзебезнең диалекттан аермалы. Һәм шуның өчен безнең төньяк көнчыгыш, төньяк көнбатыш диалектына гына хас шундый диктантны язу күпләр өчен бер яктан теге кызык та булды. Менә шул ук вакытта ничектер безнең диалектны күтәреп тә ибәрде дип әйтергә була инде. Чөнки менә безнең диалект ул теге шундый ниләр бар бит инде, тарихсылар ягыннан да тел фән эшмәкәрләре ягыннан да төньяк көнчыгыш диалект да хәтта менә әдәби башкорт теленә караганда иртәрәк килгән. Чөнки халыкның, менә шунда яшәгән халыкның иң төп теле булып санала бит инде. Шуңа бу сорауга менә шу диктантны үткәрүне без бик хуплап каршыладык. Һәм бик теләп бу диктантны яздык. Азаккы 10 ел, 15 ел эсендә
безнең шушы ыруларыбызны халык белә башлады. Без баласакта biz балыксы ыруын икәнне бик аңлап yetkереп аны өйрәнү юк иде. Менә инде әлеге вакытта балыксы ыруы танып, менә унлар дип шулай ул әллә ни бүлүдә түгел, әмма халык үзенең нинди ыруга караганын менә ничектер кызыксыну ул орта. Шул сөендерә. Шәҗәрәләр төзибез бит инде. Менә мәсәлән, кайсы ыруга караган балыксы ыруына бик кызык. Үзеңнең ыруыңны белеп, шулай күпләр моның белән нинди ыруга караган карауларын өйрәнеп, белеп, ул халык өчен ниндидер әйтеп торайым инде тарихка кызыксыну уятты. Һәм ниндидер менә ничек дип әйтәм, үзеңнең тарихыңны белеп, нинди ыруга караганыңны белү рухи көч бирә. Менә элек бит инде бөргәннәр, менә ниндидер теге көньяк районнарда гына шушы үзеңнең ыруны өйрәнү, алар ырубыз дип инде шулай дип интеләр иде теге күтәреп чыгып. Менә килеп инде безнең соңгы 10-15 ел эсендә безнең якта төньяк районнарында шулай тарихыбызны, ыруларны өйрәнү. Менә мин үзем музейда эшләгәс инде минең өчен дә, минең менә якыннарым өчен дә ничектер рухи азык, рухи көч биреп теге кызыксыну уятты. Балыксы дип әйтеп булмый, балыксы ере ул бик зур булган. Менә безнең Самигул Венер Калимович дигән бер профессор безнең Чүреш авылыннан. Аның әйтүе буенча Уфа шәһәренең җирләре дә, Пермь өлкәсенең җирләре дә шушы балыксы ыруының җирләре булып торган, шунда балыксы ыруына караган халыклар яшәгән дип китерә ул. Шуңа менә безнең документлар бар, 1700 елдагы документлар, үзебезнең шәҗәрәне өйрәнеп, без шулай документлар буенча әйттек. Анда алар җир сатканнар инде. Русларга, Пермь өлкәсе русларына, рус халкына инде җирләрне сатканнар, балыксы өязенең шушы җирләрен инде. Бәлки ул вакытта ул тарихи шушы кирәк булгандыр. Менә бик күп җирләр безнең Пермь өлкәсендә, әлеге Пермь өлкәсенә караган җирләр ул вакытта балыксы ыруының җирләре булган. Шуңа документлар буенча ул вакытта балыкчинцы дип менә килә инде, менә балыкчинцы принимали участие в перепродаже земли дип шулай дип документлардан укыйбыз, һәм ул вакытта җирләре бик күп булган иде. Менә былтыр безнең балыксы йыйыны беренче тапкыр шулай Урмияз авылында, Кашка авылында бик матур үтте. Бик күп ситтән кешеләр кайтты, бик теләп. Менә безнең шундый җирдәшләребез бар инде. Нидә Шәүкәт абый Тәхәүтдин улы, Шәүкәт Тәхәүтдин Низамутдинов Бәләбәйдә яшәй, Оренбургта Радик дигән Үтәш авылында, инде Муллакайда Үтәш авылыннан әтисе. Бик күпләр теләп кайталар шушы йыйыннарга. Һәм мин әйтер идем инде шушы үземнең якташларга, арудашларыма тарихны өйрәнәйек, бергәләп менә шу үзебезнең тарихыбызны әле өйрәнәсе әйберләребез күп әле. Архивларда өйрәнелмәгән документларыбыз әле бардыр әле дип уйлыйбыз инде. Менә безнең энциклопедия формасында китаплар чыкса да инде балыксы танып ыру буенча анда әле кермәгән материаллар калды әле. Шуңа әле эшләнәсе эшләр күп. Өйрәнәйек, бергәләшеп тергезәйек, моны шы йыйыннар үткәрәйек, үзебезнең кайдан, нинди икәнебезне беләйек.